Пакистанда христианнар Пешавардагы ширкәүдә бомбалар шартлатуга протест белдерде. Кимендә 81 кешенең гомерен өзгән ул шартлаулар Пакистанда соңгы елларда христианнарга каршы оештырылган иң зур һөҗүм булды. Русиядә болотная эше кысаларында гаепләнүчеләргә юридик ярдәм өчен акча җыю концертын оештыручылар концертта 1 миллион сум җыюларын белдерде. 2012 елда Владимир Путин инаугурациясе алдыннан протест белдерергә чыкканнар болотная мәйданында полиция белән бәрелешкән иде. Кулга алынганнар полицияне провокация оештыруда гаеплый. Все равно, кому какая отойдет. Им все равно, кому какая отойдет. Әрмәнстан мәхкәмәсе февраль айындагы президент сайлау чорында үз көндәшен үтерергә җыенуда гаепләнгән элекке намзәт Вардан Седракянны 14 ел төрмәгә хөкем итте. Паруир Хайрикянны 31 гыйнварда утлы коралдан атып яралаган һөҗүм өчен Седракян гаепле дип табылды. Тажикстан башкаласы Дүшәмбедә мәгариф рәсмиләре өйдән-өйгә йөреп мәктәпкә йөрмәгән кыз балаларны эзләячәк. Андыйлар табылган очракта ата-аналары җәзага тартылачак. Кызларның күбесе 16 яшьтә мәктәптән соң укуларын дәвам итми, әмма мәктәпне бетермәгән кызлар да күп. Казакстанның Маңгыстау ярым утравында вилаятның 40 еллыгы уңаеннан дөя чабышлары үтте. Борынгыдан дөя чабышлары казак халкының яратып караган әйбере булган. Керім ат жабандоз Ақшұқыр селосы Тұқпараған ауданы Алғошыбет.